الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وسيدنا محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وأصحابه أجمعين ومن ملأ الحمد لله أول والآخر والظاهر والباطن خلق فسوى وقدر فهدى بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعث الله بين يديه ساعة بشيرا ونذيرا ودعا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه الأمهات المؤمنين وعلى أصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين Хөрмәтле мөмин мөселманнар, газиз дин кардәшләребез, чыннан да бик әһәмиятле һәм инде җаваплы көнгә җыелдык. Ул да булса Саидул Әйям, көннәрнең патшасы, җомга сәгатьләребез мөбарәк булсын. Барчагызга да Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, чыннан да шушы фарыз булган гыйбадәтләрнең берсен, әлбәттә инде, үтәргә изге ният белән безгә, әлбәттә инде Аллаһның рәхмәте илә шушы тормышта мөмкинчелек биргән һәм инде саулык, сәламәтлек, нигъмәт, бәрәкәт һәм инде шушы тормышта мәчетләр, мәдрәсәләр бар икәнлеген без инде аңлап, Аллаһ Тәгаләгә шөкер, рәхмәт әйтеп, барчагызны да инде сәламлибез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллаһның сәламе, рәхмәте һәм нигъмәте булсын. Раббыбыз Аллаһ Коръәни Кәримдә безгә һәрдаим ниндидер насихат, ниндидер үгет һәм шулай ук, әлбәттә инде, гыйбрәт аңлата, өйрәтә һәм инде күрсәтә. Раббыбыз Аллаһ Коръәни Кәримдә болай ди: Бисмиллаһир Рахманир Рахим. Ва'тасиму бихаблиллаһи җәмиа ва ла тафарраку. Шушы аятны күбебез ишетеп беләбез. Аллаһ субханаһу ва тааля безләргә мөрәҗәгать итеп әйтә: Ва'тасиму бихаблиллаһи җәмиа. Эй иман китергән бәндәләр, ди. Шушы тормышта Аллаһ бар икәнлеген, бер икәнлеген аңлап, ант итеп, яшәгән мөмин мусульман кешесе белергә тиеш, Аллаһ субханаху ва тааля безгә мөрәҗәгать итеп әйтә, Бердәм булыгыз, ди. Шушы тормышта элек-электән мәхәллә халкы ничек яшәгән, авылда ниндер мәсьәлә, авырлык килеп чыга икән, чыннан да авыл халкы бердән булып, кайгы-хәсрәтләрен уртаклашып, Әгәр дә йорт янса икән, йортны төзиләр икән. Әгәр дә ярдәм кирәк икән, мунча күтәрәләр. Әгәр дә кемдер булса да вафат булган икән, күмергә булышалар. Чыннан да менә бу тормышта җәмәгать бердәмлек ул һәрвакыт булырга тиеш. Ул факат мәчеттә генә түгел. Гадәти тормышта без һәрвакыт күрә алабыз. Безнең диндә булган якын кешеләр, туганнар, дуслар һәм инде без мөмин мусульманнар буларак аларга яки инде ярдәм итәбез, яки инде алардан ваз кичерәбез. Аллаһ Раббыбыз безгә аңлата: "Ва атасиму бихаблиллаһи җәмиа". Коръәнгә таяныгыз ди. Һәм сөннәт гамәлләргә таянып яшәгез. Ни өчен? Чөнки иң беренче без аңлыйбыз, кешегә ниндидер канун кирәк. Раббыбыз Аллаһ безгә күрсәтә маяклы юл буларак ул Коръән Һәм Коръәнгә таянып шушы җепкә тотыныгыз ди. Һәм Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм өйрәткән, калдырган Васыятьне, тормышны, хадис шәрифне, әлбәттә инде, аңлап яшәгез. Ягъни, иң беренче без аңлыйбыз, Коръән, сөннәт гамәл, фарыз булсын, сөннәт булсын, яки инде ниндидер нәфил булсын, ул безгә кирәк. Безнең өчен. Аллаһ Раббыбыз аңлата безгә. Эй, иман китергән бәндәләр ди, бу гамәл ул безгә кирәк. Ни өчен? Бердәм булу өчен. Бердәмлекне саклау өчен Коръәнгә таяныгыз ди, чөнки Коръәни Кәримдә Аллаһ та әйтә, мәсәлән, фарыз намазны укыгыз, ул бөтенебезгә кагылышлы. Бөтенебез киләбез, аңлап. Аның әһәмиятен, ләззәтен, тәмен һәм фазыйләтен аңлап киләбез. Сөннәт булсын шулай ук. Расулыбыз саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйтә икән, бу гамәлне эшләгез, бөтенебез эшлибез. Ягъни бердәмлекне саклау өчен шушы ысуллар кирәк. Бик кирәк. Чөнки кешегә ниндидер дәрт кирәк һәрвакыт. Ниндидер мәсьәлә килеп чыкты икән, авырлык, кайгы-хәсрәт. Мөмин мөселман кешесе Коръәнне ачса, җавап таба ала. Әгәр дә анда җавап юк икән, сөннәткә таяна. Кайбер очракларда менә уйлыйсың, нәрсә эшләргә дип. Вагазга бара икән кеше, хәзрәт сөйли вагазны, аятны китерә, хәдисне китерә, карале җавап килде. Ягъни менә бу тормышта без аңлыйбыз, әгәр дә Коръәнне ачсак, укысак, җан тынычлыгын алабыз. Шушы булган мәшәкать ничектер читкәрәк, шулай бит инде куела. Һәм шулай ук кайбер очракларда без уйлыйбыз, нәрсә эшләргә дип. Теге яки бу мәсьәләдә. Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм безгә күрсәтә, безгә аңлата. Шушы хадис шәрифләре белән үз тормышы белән Мусульман кешесе нинди булырга тиеш? Нәрсә әйтергә тиеш? Нинди гамәл ул кыла? Расулыбыз аны ачыктан ачык күрсәткән. Авыр вакытлар булган. Кайгы хәсрәтләр, әмма юк. Аллаһ бар икәнлеген, бер икәнлеген аңлап, кешеләргә яхшылыкны күрсәтеп, дингә чакырган икән. Һәм бу бердәмлекне саклагыз дип Аллаһ Раббыбыз безгә аңлата. Һәм аннары дәвам итеп әйтә: "Ва ла тафарраку". Һәм шуннан соң аерылмагыз ди. Аерылмагыз. Менә ничек без җипкә тотынабыз, туры юл белән ничек барабыз бергә, Аллаһ та әйтә, аерылмагыз бердән-бер, бергә булыгыз ди. Шул вакытта гына бәрәкәт була, шул вакытта гына Аллаһтан ризалык була, чөнки бердәмлектә, җәмәгатьтә бәрәкәт. Шуның өчен җәмәгать менә бу тормышта без аңлыйбыз. Менә бүген салкын көн, шулай бит инде. Дөресме? Салкынрак бүген. Әмма менә кергәндә мин сиздем. Кеше күп. Җир җылы. Шулаймы? Менә бит бердәмлек кая. Гади мисал. Әмма бердәмлек сизелә. Аллаһ Раббыбыз менә бу нигъмәтне безгә бирә. Бу нигъмәтне күреп, шөкер кылсак, Аллаһ та безгә нәрсә ди? Ва ин шакартум ла азиданнакум, күбрәк бирәм ди. Әгәр дә без шөкер кылып яшәсәк, бердәмлекне сакласак һәм бер-беребезгә әлбәттә инде ярдәм кулын сузсак, шул вакытта гына Аллаһ та безгә булыша. Чөнки гомер тормыш уза ул. Булышсак та, булышмасак та тормыш уза. Әмма ахирәт өчен, үзебез өчен гамәлләр тупларга кирәк. Һәм инде шушы изгелек күбрәк булса, иншалла, шул вакытта әйбәт була. Бөтенебезгә. Аллаһының илчесе Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Өммәт, җәмәгать, мәхәллә ул шундый система ди, әгәр дә бер кешегә авырлык кемдер китерсә яки авырып китсә, бөтенесе авырый. Һәм Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, шулай ук, әгәр дә менә тәнне алсак, бер әгъза авырса, бөтен тән авырта кебек ди. Шуның өчен җәмәгать менә ниндидер мәсьәлә килеп чыга икән, Аллага шөкер, без бергә. Һәм инде шушы бердәмлекне сакларга кирәк. Аллаһ та безгә шундый нигъмәт бирә, шундый мөмкинчелек бирә. Без Аллага шөкер, намаз укыйбыз, ураза тотабыз. Әмма дә ләкин аның белән теге горурланып, мин намаз укыйм, мин ураза тотам дип, юк. Аллаһ риза өчен эшлибез икән бу гамәлне, Аллаһ Раббыбыз үз рәхмәте белән кабул кылсын. Һәм үзебезне тәртиптә тотып, кулда тотып яшәргә бердән булып. Ниндидер бар икән гаеп, хата кимчелек, алар бик күп әйтергә кирәк. Күзгә кардәшем, дустым, менә кара әле шундый хата бар икән. Әйдә аны бергә төзәтик. Юк, менә шулай, ана шундый хата дип, ул дөрес түгел. Һәм инде Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте илә менә без аңлыйбыз һәм беләбез, әгәр дә мәсәлән без чит илгә барсак, мәсәлән, андагы булган тәртип, тәртипне бер кайчан да бозып булмый. Шулай бит? Тәртип ул тәртип бөтен җирдә. Монда мәсәлән бөтен Татарстанга кунаклар, дуслар килә икән, монда да тәртип бар. Мәчеттә тәртип бар, мәчетнең тәртибен сакларга кирәк. Әгәр дә, мәсәлән, без киләбез икән, менә диния нәзарәт тарафыннан бар икән, шулай бит инде, хат. Чыннан да без Әбу Ханифа мәзхаб буенча намаз укыйбыз. Бөтен мәзхәбләрне шулай бит инде, дүрт мәзхәбне без кабул итәбез. Бөтен кешегә, әлбәттә инде, һәрвакыт ишекләр ачык. Әмма мәчетнең һәм инде мәдрәсәләрнең тәртибе бар. Әгәр дә, мәсәлән, хәзрәт әйтә икән, җәмәгать, әмин дигән сүзне әйтәбез, но шыпырт кына. Хаҗга барып син бит инде анда тәртипне боза әйтә алмыйсың, кара әле. Әйтмәгез, бездә Татарстанда анда шыпырт кына әйтәләр. Анда шундый тәртип. Монда шундый тәртип. Һәм инде кунаклар бар икән, дуслар бар икән, мөселманнар бар икән, аңлатып, дустым, кардәшем, менә шулай без намаз укыйбыз. Чөнки монда яңа килгән кешеләр бар, алар сорый, ни өчен шулай, ни өчен менә болар шулай намаз укый, тегеләр шулай намаз укый. Ул җәмәгать менә бу проблема түгел. Әмма халык һаман шуны казына, шуны әйтә, менә шулай укый, болай укый, менә тегеләй укый. Ул әгәр дә намаз укый икән, Аллага шөкер. Җинаять кылмый, шулай бит инде. Сүгенми, намаз укыгач, шулай булып чыга бит инде. Без аңлыйбыз, ул мөмин мусульман кешесе, анадан сүздән дә, гамәлдән дә начарлык бер кайчан да килмәс дип Расулыбыз аңлата бит. Шуның өчен җәмәгать менә бу булган бердәмлекне сакласак иде. Һәм тәртип. Тәртип бар икән, тәртипне бозмыйк. Ул бөтенебезгә кагылышлы. Ни өчен? Чөнки яшибез икән, мәсәлән, әйме? Бөтенебез шулай бит инде, күбебез рульдә. Анда да тәртип бар. Анда син намаз укыйсыңмы, намаз укымыйсыңмы, син мөселманмы яки башка диндәме? Беркем дә сорамый. Бер тәртип бетте. Шуның өчен җәмәгать менә Аллаһ Раббыбыз безгә шундый нигъмәт бирә икән, бу нигъмәтне саклап, рәхмәт итеп гомер итәргә Аллаһ Раббыбыз барчабызга да насыйп итсен. Чыннан да менә Мөхәррәм айлары бик мөһим айлар. Аллаһ та әйтә, инна иддәтә шуһури инда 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 12 шәһран фи китабилла. Шушы аят искә төшә. Чыннан да Аллаһ Тәгалә әйтә, шушы мәшһүр булган ай буенча Аллаһ Раббыбыз әйтә, инна иддәтә шуһури инда Аллаһи 12 шәһран фи китабилла. Айларның саны ул 12 итеп билгеләнде. Күкләрне һәм җирләрне барлыкка китергән берләде. Зәлика динул кайим фәлә тазлиму фихинна анфусакум. Һәм Аллаһ Раббыбыз аңлата безгә шушы харам айлар һәм инде Мухаррам ае шунарга керә. Үз-үзегезгә золым китермәгез һәм башкаларга золым китермәгез, яхшылык кына, изгелек кенә Пакь чиста, дөрес гамәлләр эшләп, җылы һәм инде әһәмиятле сүзләр әйтеп, тормышны алып барыгыз дип Аллаһ Раббыбыз безгә боера. Шуның өчен җәмәгать аны аңлап, тормышны бердәмлектә алып барырга Аллаһ Тәгалә барчабызга да насыйп итсен. Вәссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Вәссәми'у дуа.